Сезнең ярдәм кирәк инде беренче. Менә бер төрле ау уйлап табып буламыз инде аңа. Менә бу приманкалар өләшеп чыктык, рәхмәт. Анда теге котыру чиренә каршы инде аңа. Әмма менә ләкин мылтык белән генә атып бетереп булмый. Этне атып була, эт каршыга чыга ул. Охотник разрешенкасы бар минем. Ул инде анда җегетем бар, Аллага шөкер. Сабиров Илнар дигән җегетебез. Аңа төлке эт атырга ярай, әмма тагын шунысы бар, бит инде кеше арасында атып та булмый. Аны бит бер читтә төлкене тотып, урман, авыл читенә алып чыгып атып та булмый инде. Минем менә Кировта инде телефон тынып тормый, бии генә инде. Көнгә ун, 20 төрт тавыгымны алды, биш тавыгымны алды, нәрсә карыйсың, берне карам, берсенә карамыйсың дип башымны катыралар инде. Менә бу мәсьәләдә охотоводларга да шалтыраттым мин, бензинны да бирдем мин аларга. Алар да килеп карадылар, рәхмәт, конечно. Мәсьәлә эшләргә кирәк бит. Сезнең сорауларны аңладым. Безнең Ахат Саез белән, Ильяс ай белән берлектә бу вопросны алып барабыз инде. Бүгенге көндә ул безгә хәбәр керә икән, без аңа хәбәр бирәбез. Ул инде тиз арада барып юк итәргә тырыша бу мәсьәләләрне. Но бүгенге көндә аларның да Ахат быел охотничий сезон булмагач, Безнең финанс ягы борчый ди. Шуңа ул әйтәсе килә янә шушы авыл советлары хотя бы бензин белән ярдәм итсәләр иде дигән сүз белән. Менә барган җиргә патронын табарбыз, патроны бар. Алырга тырышырбыз, но бензин белән ярдәм итсәләр иде.